Музыкаль драма жанрына негіз салушыларының бірсі. Драматург, актер, режиссер, мұғалим, тайыссырның от қазанған артисті Кәрим Тинчуринның туына 135 ел. Ул шәхес культы құрбаны, бір ғайыпсыз келіш репрессияләнә һәм отып үтерелә. 135 еллыгы уңайыннан Татар җәмәгатьчелеге Архангель зиратындағы репрессия құрбаннары каберенә чәчәкләр куйды. Моңа өстәп Казанда күп кенә башка чараларда узды. Тулырак Эльвира Хөснетдинова видео язмасында. Татар театры тарихында Кәрим Тинчуринның гаять зур һәм алыштыргысыз урыны бар. Ул нәкъ менә Галиәскәр Камалов, Гаяз Исхакыйлардан килгән традицияне инде бүгенге көн сугыштан соңгы чор драматургларына, режиссерларга китереп тоташтыручы. إياك نعبد وإياك نستعين Кәрим Тинчурин, Салих Сайдашев белән икесе бергә алар нигез салучылары музыкаль драмаларга. Менә хәзерге вакытта без шушы Салих Сайдашевның уйнаган оркестрын кире торгызып, менә Ильяс Камал белән бергә шушы оркестрны торгызып, Кәрим Тинчурин шикелле шундый музыкаль спектакльләр куярга җыенабыз һәм аны без куябыз да. Һәм Кәрим Тинчурин безнең гел күз алдыбызда булырга тиеш. Комедияләрендә, аның образлары комик, трагедияләрендә елатып бетерә торган образлар. Ягъни Кәрим абыйның пьесалары ул зур мәктәп режиссерларга да, актерларга да, нәкъ менә шушы материалларда үсү ул бик зур мөмкинлек бирә. Мин Тинчуринның әсәрләрендә күп уйнавым белән бәхетлемен. Кәрим Тинчуринның Американында Дилбәр, Назлы кияүендә Гайни Камал, Сакла шартламасында Гөлҗамал һәм Сүнгән йолдызларында Сәрвәр. Аны татар драматургиясенә нигез салучы гына дип түгел, хәтта бөтен төрки дөньяның драматургиясенә нигез салучы дияр идем. Кәрим Тинчурин театры фойесында драматургның нәсел шәҗәрәсен дә тәкъдим иттеләр. Аны Кәрим Тинчуринның әтисенең бер туганының оныгы Фәрит Тинчурин төзеп җибәрә. Ул үзе Дондагы Ростов шәһәрендә яши. Гомумән, Кәрим Тинчуринның туганнары Мәскәү, Дондагы Ростов, Петербург якларында гомер итә. Монда күрсәтелгән Тинчуринның бабасы Газиз, әтисе инде Гали исемле була, ул Пенза өлкәсе хәзерге Таракан авылында. Уртак хәлле шактый бай кеше булган, 2 этажлы йорты, асты таш, өсте агач булган. Үзләре тырышлыгы белән эшләп алар бай булганнар, җир сөргәннәр, иген иккәннәр. Ләкин әтисе Тинчуринның авылда калып эшләп, менә шундый авыл кешесе булыр дип хыялланган булган. Ләкин әнисе үзләренең бозауларын сатып, Тинчуринны Казанга укырга җибәрә 1900 елда. Һәм гомер буе алар арасында дуслык булмый, авылдан китү сәбәпле. Менә син минем Фатиханы алмыйча киттең дип, рөхсәтне алмыйча киттең дип, салкынрак була инде аралары. Шул вакытта әнисе Казанга җибәрмәсә, татарның хәзер дә яратып карый торган Зәңгәр шәл, Сүнгән йолдызлар, Кандыр буе, Казан сөлгесе, Җилкәнсезләр кебек спектакльләрен күрә алыр идекме икән? Алар хәзер дә актуаль. Кәрим Тинчуринның 135 еллыгына театр музеенда аның кулъязмасы белән дә таныштырдылар. Безгә аны менә күптән түгел генә Рабитага Батулла тапшырды. Зәңгәр палас кулъязмасы һәм Казан сөлгесе һәм инде Хан кызы Турандык кулъязмасы. Хан кызы Турандык гарәп шрифты белән язылган, татарча укылышта. 1918 елда Кәрим Тинчурин тәрҗемәсендә әсәр сәхнәгә куела. 1980 елда икенче тапкыр ул Курчак театрында куела. Кәрим Тинчурин театрының 89-нчы сезонын Хан кызы Турандык спектакле белән ачтылар. Бу Карло Гоццинның әсәре нигезендә Кәрим Тинчурин ирекле тәрҗемә иткән әсәр. Аны режиссер, Венгриядә яшәүче татар Сәрдар Тахировский сәхнәләштерә. Я тут свое детство провел, потом до 16 лет много раз приезжал еще. И что у меня внутри для искусства, это я отсюда, из этого детства набирал. Поэтому мне важно быть сейчас в Казани, в Татарстане, и
по-татарскому. Я думаю, татарский язык это очень красивый. Я очень жалею, что я не умею, я хочу научиться. Бу әсәргә тотынгаштан Тинчуринның вариантын укыдык, шундый матур ачтык, аннан соң чагыштыру өчен Карл Готсиныкын ачтык. Тарихка кирип киттек, казына режиссер белән, Сәрдар белән, Хорезм Султаны, элекеге Әстерхан җиренә барып чыктык. Аннан соң Ногай татарларына барып чыктык. Менә шулай казына төрле тарихи вакыйгаларга чыктык. Һәм әкият дип аталса да, уларның чын тормыштан алынганы ачыкланды. Һәм бөтенесе шундый детальны дөрес итеп эшләнгән, Тинчурин тарафыннан матур итеп тәрҗемә ителгән, татар халкына якынлаштырылган теле. Һәм инде беләсезме аерма нәрсә, Карл Готси шигырь юлы белән язса, Тинчурин аны чәчмә әсәргә әйләндерә. Хан кызы турандык алтын хан идарә иткән вакытта Кытайда яшәгән рәхимсез хан кызы турындагы спектакль. Кулын сорап килгән егетләр аның эш табышмагына җавап бирергә тиеш, юкса аларны үлем көтә. Нугай татары шәхсәдәсе хәләфне бу куркытмый. Төп рольләрне театр училищесы студентлары, яшь артистлар башкара. Шунысы кызык, заманында хәләф ролендә Кәрим Тинчурин да уйнаган. Алтын ханның гаскәренә кушылып, Явыз Хорезм Султаныннан күч алды. Спектакльдә декорацияләр кулланылмый, артистлар тамаша залына да төшә, бер туктаусыз хәрәкәттә. Мин падишахның беренче замы дип әйтсәң дә була. Аның киңәшчесе, йомышчысы шул вакытта. Һәм без монда шундый режиссер кызык алым алды. Без монда үзебезнең образлар кичкенә генә булса да, әйтик, кичкенә генә рольләр булса да, без спектакль буена һаман сәхнәдә. Монда безгә ярдәм итә битлекләр, бар, әйтик, комедияләр битлекләре һәм гади бөтен кешендә бер төрле ак битлекләр, монысы инде халык, масса, биебез дә, җырлыйбыз да, үз рольләребезне дә уйныйбыз, шундый кызыклы үрелеп бара торган вакыйгалар дип әйтик. Кәрим Тинчуринны искә алу көннәрендә Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтов театр артистларына һәм хезмәткәрләренә Татарстан президентының, Дәүләт Советының, Татарстан Мәдәният министрлыгының театр әһелләре берлегенең рәхмәт хатларын мактау грамоталарын да тапшырды. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан.